Фитосанитария күзәтчелеге бүлеге дәүләт инспекторына ияреп, безнең хәбәрчеләребез шәһәрдә үсеп утырган 2 метрлы амброзия үләне плантацияләрендә ачыклады. Бодай арасына үскән павеликаны да эзләде. Орлык сыйфатын тикшерер өчен базар кибетләренә дә әйләнде. Николай Ларионов хәзер дә бу үсемлекләр турында озаклап сөйли ала. Бүген дә аларны юк итү максаты белән яши. Практически на посевах у нас его нет амброзии. Иген үсүче кырларда амброзия юк, чөнки алар гербицидлар ярдәмендә эшкәртелә. Нигездә аны юл кырыйларында, иске фермалар территорияләрендә, тирес өемнәрендә, каты көнкүреш калдыклары полигонында очратырга була. Районда амброзия да, павелика да үсә, шуңа да көрәш дәвам итә. 2012 елда 60 яшы тулу уңайыннан Николай Ларионовка Татарстан Республикасы атказанган агрономы исеме бирелә. 65 яшын тутырган көнне аңа Татарстан Республикасы буенча Россельхознадзор идарәсендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов рәхмәт хаты тапшырыла. Хәзер ул дәүләт эшлеклесе түгел, вазифаларын яшьрәк буынга тапшырган. Шулай да лаеклы ялга китәргә уйламый әле. Благодарность мне за то, что я Бу рәхмәт хаты миңа намуслы хезмәтем өчен бирелде. Хәзер дә мин җитәкчелек һәр вакыт миңа теләсә кайсы эшне ышанып тапшыра ала дим. Әле китәргә җыенмыйм. Исәнлегем булганда эшләячәкмен. Ул бик ягымлы кеше, булыша, гел булыша, тырыш, аның турында яхшы сүзләр генә әйтәсе килә инде. Ул бик гел булышып тора. Нинди генә сорау белән аның янына барсак та, ул беркайчан юк дип әйтми, ничек булышалар, шулай булыша. Аның тәҗрибәсе миңа бик тә кирәк инде. Һәр яңа булышка керү сәбәпле аның булышуына бик ышанып торам инде мин. Алла теләсә булышыр, бергә эшләрбез шулай генә. Рәттер Алла теләсә үзенең тәҗрибәсен миңа да бирер. Тормыш иптәше Людмила, 2 кызы, 4 анагы Николай Ларионовның ныклы тылы һәм горурлыгы. Өйдә иминлек, татулык булганда Нурлат районы өчен тырышып хезмәт итүен дәвам итә ул. Артта 41 еллык стажга җыелган кыйммәтле тәҗрибә. Учился в институте 5 лет. 5 ел институтта укыдым, 1 ел Чехословакиядә армия хезмәтендә булдым, аннан 2 ел агроном булып эшләдем. 27 яшемдә тулмаган килеш колхоз рәисе итеп куйдылар. 6 ел эшләгәч авыл хуҗалыгы идарәсенә күчерделәр. Районда мелиорацияны күтәрештем. Сельхозхимиядә эшләгәндә районда ашламалар, известь, дефекат, аммиак кертү буенча зур эшләр башкарылды. 2004 елдан Татарстан Республикасы буенча Россельхознадзор идарәсендә. Хәзерге көндә дә кырларны тикшереп, авыл җирлекләрен, шәһәр территорияләрен барлап, Нурлат районыннан китүче продукциягә карантин күзәтчелек үткәрәбез. Урамда җәй, яңгырлар мулда, карантин үсемлекләр иркенләп үсәр чак. Гомере буе алар белән көрәшкән Николай Ларионов бүгеннән үк чираттагы рейдка чыгарга әзер. Һава шартлары бераз яхшырганын гына көтә.